ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Ramazan ayları mübarek bulsun. Allah'ı Teala tutkan urazalarımızı kabul kılsın. Ramazan ayı bizning uraza ayığına tugul. Ramazan ayında uraza tutu bilen bir retten İslam dininde nindi izgi gameller bulsa, şularının bitinisinde kılırga tırışabız. Sadaqalar da beremiz, kişilerni de aşatabız, içirtemiz, hem namazlarımızı köbürek okuyubuz, mesela isteme namaz, teravih namazı okuyubuz, hem indi elbette Kur'an okuyubuz. Çünkü Ramazan ayın biz Kur'an ayı dip etsek de buladır. Kaybir kişiler yıl boyuna Kur'an'ın kullarına tutup karamağın kişiler, mene şuşu Ramazan ayında Kur'an'ı alıp, anın tuzanın sirtip, okurga tırışalar. Kim indi o'zi Qur'on o'qiy olmay, tarovih namozlarida turganda imom ortidan Qur'onning o'qilganini tinglab tura. Ham ko'p uchraqda Ramazon oyida tarovih namozlarida to'lisincha Qur'on xatm qilina. Demak, Ramazon oyin biz Qur'on oyi deb ayta olamiz. Qur'on turida ko'p so'zlarga bo'la. Ammo hozirgi vaqtda so'zlab ketasi kela Qur'onning til mu'jizasi turida. Til mu'jizasi degenden, ya'ni Qur'on nindi tilda yazılgan. Hem şuşu tilde yangıragan vaqtda аны тыңлаучылар ничек кабул итәләр? Мәгълүм булганча, Qur'on китабы язылган гарәп телендә. Гарәп теле бу иң борынгы телләрнең берсе. Белгәнебезчә, мәсәлән, әле без сөйләшкән татар теленә дә, шушы татар теленең без сөйләшкән ысулына дип әйтик, күп булса 150 ел. Шуңа күрә революциягә кадәр язылган күп кенә шигырьләрне, күп кенә әдәби әсәрләрне без аңлый алмыйбыз, яки бик авыр аңлыйбыз. Казан ханлыгы чорында язылган әсәрләрне без гомумән аңлый алмыйбыз. Икенче тел кебек, әмма ул төрки тел бары иске татар теле. Qur'on китабы язылган 1400 ел элек. Язылган дигән сүз менә шушы җыелып китап итеп бастырылган, китап итеп чыккан. Әмма 1400 ел буена гарәп теле шушы хәлдә сакланып килеп, бүгенге көндә гарәп кешесе Qur'on китабын алса, ачса, ул аны аңлап укый ала. Без 500 ел элек язылган татар әсәрләрен, әдәбиятны укый алмыйбыз. Әмма Qur'onны ачып алып укырга мөмкин. Монда әлбәттә Qur'onның икенче бер файдасы бар. Ул гарәп телен саклау. Бәлки Qur'on булмаса, гарәп теле бүгенге көндә шушы хәлендә сакланмаганда булыр иде. Моны бер Аллаһ Тәгалә белүче. Әмма нәрсә генә булса да, гарәп теле ул иң борынгы телләребезнең берсе. Qur'on барлыкка килгәнче, Qur'он ингәнче үк гарәп теле инде булган һәм гарәп телендә сөйләшкәннәр. Гарәпләр космос турында, бәлки ниндидер ачышлар турында, медицина турында күп белмәгәннәрдер. Алар инде үзләренә күрә примитив кабиләләр булган. Әмма гарәпләр үзләренең телләрен яхшы белгәннәр. Үз телләренең алар иң зур белгече булып саналганнар. Бүгенге көндә, мәсәлән, урамда татар кешесен тотып, татарча матур сөйләмне ишетергә бик авыр булыр иде. Әмма гарәп кешеләре үз телләре белән горурланганнар, һәм алар арасында бик күп шагыйрьләр булган. Бу шагыйрьләрнең кыйммәте зур булган. Хәтта махсус аларга акча түләп шигырьләр яздырганнар. Шушы шигырьләр аркылы ниндидер кабиләләрнең башлыклары, дәрәҗәле кешеләр тарихка кирип калганнар. Менә шулай итеп, иң зур дәрәҗә дип әйтик, иң зур байлыгы гарәпләрнең аларның телләре дип әйтергә була. Һәм Аллаһы Тәгалә аларның шушы иң кыйммәтле, иң дәрәҗәле һәм дә ки иң кадерләп тоткан әйберләренә Аллаһы Тәгалә һөҗүм ясый. Һөҗүм инде монда яхшы мәгънәдә. Аллаһы Тәгалә шундый сүзләр белән мөрәҗәгать итә аларга. Алар шушы Аллаһы Тәгаләнең әйткәнен ишеткәннән соң
хайран калалар. Хайран калалар нинди мәгънәдә? Алар гарәп телен яхшы белә, шагыйрьләрне, шигырьләрне беләләр. Үзләре дә шигырь язырга тартынып тормыйлар. Әмма Коръәнне ишеткәннән соң алар шаккаталар, бу нинди сүз? Моны кем язды? Без бөтен шагыйрьләрне беләбез. Без гарәп телен яхшы беләбез. Әмма булай язырга кеше сәләтле түгел диләр. Менә иң беренче гарәпләрнең Коръәнгә карата, Коръән аятларын ишеткәннән соң беренче реакциялары шундый була. Шулай итеп, Коръән тел ягыннан шушы үз телләренең белгече булган гарәпләрне җиңгә. Аларны шаккаттыра, хайран калдыра. Әгәр дә без Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне Коръәнне үзе язган дип әйтсәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Коръән иңгәнче шагыйрь булмаган. Шигырь язу белән танылмаган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм укый яза белмәгән, ниндидер шигырьләр укырга. Һәм көннәрдән бер көнне тик торганда 40 яшендә ул мондый гаҗәеп матур сүзләрне үзлегеннән әйтә алмас иде. Һәм шуңа күрә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе язган бу әйберне дип аңа бер кемдә әйтмәде, сылтамады. Аңа әйттеләр: "Син сихерче, син багучы, син каяндыр буларны истән аласың, шайтаннардан аласың, ниндидер күрелмәгән дөньядан аласың" диләр. Үзең яздың димиләр, чөнки гарәпләр бик яхшы аңлыйлар. Бу сүзләрне кеше әйтә алмый, кеше яза алмый. Кайберәүләре Мөхәммәд шигырьләре дип әйтсәләр дә, күңелләрендә алар бик яхшы аңлыйлар. Бу сүзләрнең, гарәпчә сүзләрнең, гарәпчә аятларның, сүрәләрнең кемнәндер башка заттан икәнен. Һәм шуңа күрә чын шагыйрьләр, шушы гарәп телен белгән шагыйрьләр күбесе ислам дине кабул итәләр, гарәп телен ишеткәннән соң, Коръәнне ишеткәннән соң. Кайбер шагыйрьләр исә гомумән шигырь язудан туктыйлар. Чөнки шагыйрь өчен матур итеп, бөтен кешене хайран калдырырлык итеп шигырь язу ул бер дәрәҗә. Әмма син Коръәнне уза алмасаң, димәк синнән дә яхшырак язылган бар икән әсәрләр, шулай бит, нәрсәгә язырга дип, кайбер шагыйрьләр шигырь язуларын гомумән туктаталар. Коръәнгә күчәләр. Коръәнне укырга күчәләр. Коръәнне хузурлану белән инде яшиләр. Һәм Аллаһ Тәгалә үзе дә, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә кичегез җитсә ди, әгәр дә шушы китапны, Коръәнне язуны, Коръән аятларын әйтүне җиңел дип уйласагыз, үзегез язып карагыз ди. Мәсәлән, Юнус сүрәсендә 38-нче аятта булай дип әйтәләр: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әм яқулуна ифтараху кул фә'ту бисуратин мислихи вадгу ман истатa'tum мин дуниллаһи ин кунтум садиқин. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә сез уйласагыз, шушы сүзләрне, ягъни аятларны уйлап чыгарылган дип, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм тарафыннан, башка кеше тарафыннан шушындый Коръәндәге кебек бер сүрә китерегез ди. Һәм кемне булдыра аласыз, шуны ярдәмгә чакырыгыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, мөмкин булса эшләгез ди, ләкин бер кем дә моны эшли алмый. Әйтергә кирәк, Коръәндә озын сүрәләр бар. Бакара сүрәләре, Ан-Ниса, Маида сүрәләре. Ләкин Коръәндә бар Кәүсәр сүрәсе, бик кыска сүрә. Бар Ихлас сүрәләре, бар Гаср сүрәләре. Шуның кебек кенә булса да бер сүрә яз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Әмма икенче бер аятләрдә Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр сез һәм җиннәр бергә кушылсагыз да, бергә утырып шушындый сүзләр язырга теләсәгез дә, сез моны эшли алмассыз ди. Бүгенге көндә Коръәнне гаепләүчеләр яки ислам динен сөймәүчеләр булсалар да, шундый кешеләр булса да, алар ислам динен яки Коръәнне юкка чыгарыр өчен, аның дәрәҗәсен төшерер өчен шушындый Коръән кебек китап яза алмыйлар. Бик теләсәләр дә. Махсус компьютер программалары аркылы да Коръәндә язылган аның стилистикасы кебек язып карарга тырыштылар. Китап, сүз, аят, сүрә. Ләкин гарәп теленең бөтен сүзләрен белеп,
бөтен стилистикасын белеп, бөтен шигъриятны белгән компьютерда бу эшне эшли алмады. Менә шуның эчендә Коръәннең тел ягыннан булган мөгъҗизасы, гарәпләрнең үзләрен шаккаттырган мөгъҗиза, бүгенге көндә дә ул үзгәрешсез мөгъҗиза булып кала бирә. Кызганычка каршы без гарәп телен аңламаганлыктан, шушы Коръәннең тел мөгъҗизасын сизә алмыйбыз, тоя алмыйбыз. Әмма уйлап кына карагыз. Үз телен сөйгән, үз телен яхшы белгән кеше, мәсәлән, туган телендә шундый матур, чиста тел белән сөйләшкән берәр кешене күрсәләр, сакланып, хузурланып, аның сөйләмен тыңлап торырлар иде. Хәтта аның сөйләмендә мәгънә булмаса да. Коръәннең укылышын тыңлап, хузурланып торырга була, аның матур гарәп теле булган гына түгел, мәгънәсе дә матур булганга. Аллаһы Тәгалә безгә шушы Коръәнебез белән яшәргә насыйп әйләсен, Коръәнебездән аермасын. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.